Сегодня юбилей 2 пятерок встречает наш земляк, уроженец села Новые Зимницы Старокулаткинского района Кадырмятов Дамир Рякипович. Родные и близкие, собравшись вместе в этот день, шлют ему искренние слова поздравления через нашу передачу. И если вы, Дамир Рякипович, сейчас у экрана, усаживайтесь поудобней. Первыми искренние слова признания и поздравления отправили любящая супруга Ольга Юрьевна, дочь Рита, зять Алексей, внуки Арсений, Илья и Мирослава, сын Максим с супругой Яной и Богдан. Мой дорогой и любимый муж, я хочу поздравить тебя с юбилеем. Я хочу, чтобы ты знал, что рядом с тобой я чувствую себя самой счастливой женщиной в этом мире. Ты подарил мне любовь, ласку, нежность, научил меня радоваться жизни. О лучшем муже я и мечтать не могла. Ты сегодня стал еще на год старше, мудрее и лучше. Знай, что это только начало нашей прекрасной семейной жизни. Ты подарил мне настоящую сказку, а я буду стараться делать самым счастливым мужчиной, который с радостью будет бежать домой после работы. Мой дорогой, я желаю тебе здоровья, удачи и везения. Все остальное я сделаю для тебя сама. С тобой прошли дорогу бед. Мой муж, ты все преодолел. В твой юбилей 55 лет желаю, чтоб ты не болел. Мне важно, чтоб ты счастлив был. Ты дорог мне и мной любим, с друзьями верными дружил и 100 лет еще прожил. Желаю, муж, тебе достатка, чтоб жизнь, как мед, казалась сладкой, и все мечты твои сбывались, и все вокруг в тебя влюблялись. Отец – родной человек, который всегда понимает своего ребенка и желает ему только самого лучшего. И вот сегодня, когда погода все продолжает радовать нас, у тебя праздник. День рождения, 55 лет. Мы все собрались вместе совсем не просто так, ведь нам так сильно важно то, что ты будешь сегодня чувствовать. А еще мы сейчас скажем тебе слова, которые наверняка должны будут тебе о многом сказать. Знаешь, сколько бы в жизни не было преград, всегда стремись преодолеть их. Ведь только такие целеустремленные люди без конца могут следовать и достигать того, что может быть на самом деле важным и нужным. А мы всегда будем находиться рядом с тобой, чтобы помочь тебе, и чтобы ты совсем не чувствовал себя одиноким. Пусть у тебя будет и дальше счастливая жизнь всегда. У папы юбилей, а это значит, что все внимание сегодня для него. Пусть будут рядом счастье и удача. Сегодня, завтра, да и круглый год. Пусть никогда не будет огорчения, а только радость, солнце и покой. И свой 55-й день рождения ты встретишь с припевающей душой. Уважаемый Дамир Рякипович, мы присоединяемся ко всем теплым пожеланиям и шлем в подарок прекрасную песню. Будьте счастливы! День лишь для тебя просыпается, улыбается, открывается. Солнце светом для тебя разливается, комплиментами рассыпается. Мой любимый, дорогой, с днем рождения, милый мой, с днем рождения, любимый, мой родной, неповторимый, с днем рождения, любовь моя, с днем рождения, любимый, самый лучший, самый милый, я люблю тебя, так люблю тебя. Прикоснусь к твоим ладоням теплым ветром на рассвете, на рассвете. Столько лет тебя искала я по свету, самый лучший на планете. Небеса благодарю, так люблю тебя, люблю. С днем рождения, любимый, мой родной, неповторимый, с днем рождения.
лучший, самый милый, я люблю тебя, так люблю тебя. С днем рождения, любимый, мой родной неповторимый. С днем рождения, любовь моя. С днем рождения, любимый, самый лучший, самый милый, я люблю тебя, так люблю тебя, так люблю тебя. Тапшыруны дәвам итеп, хөрмәтле милләттәшебез Кадырмятов Дамир Рәкип улын 55 яшьлек юбилейлы туган көне белән әнисе Рәшидә Абдулловна, апасы Дания Рәкиповна, тормыш иптәше Рафик Абдуллович, кызы Иркә, тормыш иптәше Рафаэль, балалары Алия һәм Алим, кодагыйсы Нурия Касымовна, сеңелесе Гөлфия Рәкиповна, тормыш иптәше Саша, уллары Рома, апасы Асия Мирзаҗановна һәм барча туганнары да котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бал җимешем, кадерле улым, сөекле энем һәм абыебызга бүген 55 яшь тулды. Хатын-кызлар турында 55 яшьтә җимешкә әйләнә диләр, ә инде ир-атлар 55-тә сынмый торган корычка әверелә. Әйе, 55 яшь ир-ат өчен бик матур вакыт. Чөнки син күп нәрсәгә инде ирештең. Гаиләң тату, балаларың матур итеп үсеп килә, эшең алга дөрләп бара. Бәхет өчен тагын ни кирәк? Улым безнең Аллага нык ышанучы кеше. Шуңадыр инде аның эчке сыйфатлары да бик матур. Җәннәт әниләр аяк астында икәнен онытмыйча, һәр вакыт гел ярдәмгә ашыга. Аңа да Раббым кылган игелеге өчен меңләтә изгелек белән кайтарсын иде. Кардәшлекне белгән кешегә җәннәт насыйп булыр диләр. Я Раббым, ике дөнья бәхетен дә татысын улыбыз. Мең рәхмәт якыныбыз барысы өчен. Алда да сабырлыгыңны югалтмыйча, тырышлыгыңа дәрт истәп яшә. 55 тулды миңа дип киермә күкрәкләрне. Күргән бар әле улым ул синнән дә күбрәкләрне. 55 тулды миңа дип төшермә кәефеңне. Бигаз әле ул 55, яшә берүк йөзеңне. Әниең, якыннарың да горурлык татып яши. Хатының да тик яратып, тупас сүз бер дә дәшми. Туганнарың хөрмәт итә, дусларың нык ярата, булса кайгы хәсрәтләрең уртак булып тарата. 55-тә яңа максат, яңа хыяллар туа. 55-тә бар ир-атлар бөркеттәй көчле була. Юбилеең котлы булсын, кабул ит бездән теләк. Җырыбыз булсын кадерлем иң олы бүген бүләк. Кадерле Дамир Рәкипович, барча якыннарыгыз соралуы буенча тапшыруыгызда матур җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз. Туган көнеңә бүген төрле бүләкләр, җаны күңелдән чыккан матур теләкләр. Шатлык такайды да ул икебез бергә, аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны оныт, елмаеп яшә, йолдызлар да күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле якыннардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда.
yarattık. Günelere şatılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günelere şatılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Büyügen türlü bülekler, canı köngülden çıkma mahkur tilekler. Şarkıları da kaydı da bu ikimiz birge, ayırmasın yazmış bizine ömürge. Köngüline şarkılık dolsun bäxtlerle yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günelere şatılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günelere şatılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günelere şatılık olsun, bäxtlerle yakınlardan. Cın dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Кадырмятов Дамир Рәкип улын 55 яшьлек матур гомер тантанасы белән чын күңелдән бүген якыннары, племяннигы Фәнис, тормыш иптәше Римма, балалары Данис һәм Аминочка, кодалары Саитовлар гаиләсе, Камил Мәүлетович, тормыш иптәше Зәкия Фуатовна, уллары Алмаз, карт кодасы Мәүлет Исмаилович та котлап үз теләкләрен юллаганнар. Безнең абыем, кодабыз шикелле кешене көндезен шәмнәр кабызып эзләсәгез дә ант әгәр таба алмассыз. Ул бик киң күңелле, олы йөрәкле ир-ат. Балаларына гына карагыз. Шөкер, балаларын да ул үзе шикелле тәрбияләгән. Моның өчен аерым рәхмәт аңа. Абый белән, кода белән күрешкәч ничектер тормышта дәр тарта, яңадан яшисе килеп китә. Ул гомергә дә уфтанмый, зарланмый, ардым дигән сүзне әйтми. Барысы да пустяк ди ул, иң мөһиме саулык кына булсын ди. Менә шуны якыныбыз сиңа телибез дә. Саулыгың тимер булсын, бәхетең олы тау булсын. Хатының гел яныңда булып бәхет истәсен, ә бала-оныклар гел сөендерсен безне. Шуннан кадерлерәк ни бар инде ул? Гүзәл булган туган көнен, кытлык бүген Дамирның. Әле һаман егетләр күк тик торганы юк аның. Хатыны белән бергәләп тигез гомер итәләр. Тормыш йөген тарта-тарта шушы көнгә җитәләр. Биргән Ходай бүләк итеп, алтын алма балалар, барысы өчен алар укып рәхмәт кенә калалар. Дөнья булгач, яшәүләрнең була төрле чаклары. Кара көннәре дә була тора аклары. Ялгышлардан гыйбрәт алып, дөрес юлга басасың. Алга таба барган саен яңа дөнья ачасың. Җитте менә гомерегезнең шундый бер рәхәт чагы. Кияү, киленнәр, оныклар, гырли гаилә учагы. Сез яшьләрдән тәҗрибәле, яшисез һәр чак аңлап. Сезнең киңәшләрне тыңлап, алар да торсын санлап. Оныкларның тавышыннан шау-гөр килсен йыртыгыз. Кайгы хәсрәт борчымасын, якты янсын утыгыз. Өеңдә тынычлык булса, сәламәт булсаң, рәхәт. Хөрмәтләп яшәгән өчен бездән сезгә зур рәхмәт. Кадерле Дамир Рәкипович, бүген якыннарыгызның бар теләкләрен барлап, сезне бәхетле кешеләр саныннан дип уйлыйбыз. Күзләр тимәсен, бәйрәмегез мөбарәк булсын.
Çeşip güller gülle Jillerde dertli bugün Bar dünyada beyrem günne Senin bir tuğan günün Tuğan günün, tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin Tuğan günün, tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin Oyun külkü üzülmesin Sıylı tabınlarında Şey urtalarına bit Ömrün kalendarında Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin Tuğan günün, tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin İlişkine Söygen yar nazı üstelsin Yürekler dibişine Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin Tuğan günün Köngline dert üzütesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin Senin her bir tuğar günün Sitsin bəxit gültesin Sitsin bəxit gültesin